Көтмәгән идегезме? Уйламаган идегезме? Ә без килдек! Айрат Ильясовка топ-клипның кагыйдәләрен сакларга, сез тамашачыларга хит-парадның резидентлары хакында яңа мәгълүматлар җиткереп торырга сүз бирдек тә, аны отпускка озаттык. Айрат, отпускың күңелле узсын. Эшкә кайтырга ашыкма. Без монда барысына да үзебез кускулак булырбыз. Отпуск, ял дигәндә, әйдә без бүген резидентларның җәйгә карата планнары турында сөйләшик. Әйдә, кем кайда ял итәчәк, ни белән шөгыльләнәчәк? Бәлки кемдер Айрат кебек инде кояш астында кызынып ятадыр. Без, Лилияләр, сезгә барысында түкми-чәчми җиткерербез. Киттек! Айрат безгә кыска гына инструктаж яздырып калдырган булган икән. Анда без хәзер кем хит-парадтан төшеп кала икәнен хәл итәргә тиешбез дип язылган. Аны без хәл итмибез, Лилия. Резидентларның топ-клипта булу-булмавын тамашачылар гына хәл итә. Без бары тик кем бүген SMS хәбәрләр җитмәү сәбәпле хит-парадтан төшеп кала икәнен игълан итәбез. Дуслар, киләсе мизгелдә барлыкка киләчәк клипны тапшыру кысаларында сез соңгы тапкыр карап узасыз. Менә дуслар, бер клип белән сау булаштык та инде. Димәк, хәзер яңа клипны сәламлыйбыз. Дуслар, бу атаның премьерасын озак вакыт дәвамында хит-парадта күрергә телисез икән, тавышларыгызны юлларга онытмагыз. Ә хәзер премьераны бергәләп карыйк. Куанышлар белән яшик җаным гомергә, яшик җаным гомергә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Синең якты карашыңда күңелемне күтәрә, бергә җиңел, бергә рәхәт сынауларны үтәргә, сынауларны үтәргә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Миңа бит ул син кирәк, сиңа бит ул мин кирәк. Яшик гөрләп бер-береңә һәр вакыт булып терәк, һәр вакыт булып терәк. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән
моңлы хатирә җыры белән хит парадыбызга моң өстәүче Альбина Панаева ялларын диңгез ярында күз алдына китерә. Ләкин әлегә җырчы кайсы диңгез ярында кызаначагын белми. Билет алганда күз күрер дип шаяртты ул. Әлегә Альбина икеләнсә дә, бездә андый хис юк. Һич икеләнми сезгә аның клибын күрсәтәбез. Карыйбыз. Üzülüp sayıray Sağanıma sağışma jarınada Yaktı nurlar Mыңnar bulup qalada Мәхәббәтнең izləri жанарына Жыр булып, ман булып Ufuklarga uçsun hislerim Жылы яңгыр булып яусын җилегә Сагышта юата Барыр юлларымны яктырта Йөрәктәге моңлы хәтирә Рәхмәт диеп алга таба бара Хәтирәләр беркеп алган чакта Моңсуланмыйм бары тик елмаям Җыр булып, ман булып Офыкларга очсын хисләрем Жылы яңгыр булып яусын җиргә Сагышта юата Барыр юлларымны яктырта Йөрәктәге моңлы хәтирә Яңа таңнар, яңа бәхет килә Тик кайчакта йөрәкне өзгәли Кайтабыздай шул моңлы хәтирә Җыр булып, моң булып Офыкларга очсын хисләрем Жылы яңгыр булып яусын җиргә Сагышта юата Барыр юлларымны яктырта Йөрәктәге моңлы хәтирә Йөрәктәге шул моңлы хәтирә
Лилия, ишеттеңме әле? Илсида Госманова Төркиягә китәде бит. Кит инде, бөтенләй генә. Анда бит гел төрекчә сөйләшәләр. Яши алыр микән соң? Юкла инде. Ул җәйге ялларын шунда уздырмакчы. Алай саңа хәерле юллар, күңелле яллар телик. Һәм клибын карабызык. Төшләремә керә алан җыры өчен 13-20 номерына 231 кодын юлларга онытмагыз. Teliyəş, qızıl balam, şıq cəməldi üzünüdə, məhəbbətini sağış etdin, tır almadın sözünüdə, düşlərimə girə alanı da qızıl balam, şunda meni gidersin deyip Aladan ameli haman Düşlerime gire alanı da kızıl balam Şunda meni gidersin deyip Aladan ameli haman Alam Türkiye kızıl balam Yazların şeşek ota Şulak şeşkelerge qarab Күңелім сиңа қайда Düşlerime kiре аланы да қызыл балан Шында мені кетерсің deyip Aladan ameli haman Düşlerime gire alanı da kızıl balam Şunda meni gidersin deyip Aladan ameli haman Yaptı olan kızıl balam Hatireler uşağı Utan olup suğa salar Məhəbbətinin quşağı Düşlərime girə alanı da qızıl balam Şunda meni kütersin deyip Aladan ameli haman Düşlerime gire alanı da kızıl balam Şunda meni kütersin deyip Aladan ameli haman Şunda meni kütersin deyip Aladan ameli haman Aladan ameli haman Лилия, сизәсеңме? Бүтән клиплар да, җырлар да мәхәббәт ярату темасына карап кала. Николай дисең, менә мәсәлән, киләсе җырчыбыз Эльмира Галимова мәхәббәт турында җырламый. Җырламый? Казаным бәллүр бишегем дип, калабызга мәхәббәт аңлата бит инде ул. Дуслар, җырны шатсагыз, тавышларыгызны юлламый калмагыз. Эльмираның коды 230. Балкыттың син бар
dünya. Milletimning donan ismin Gaziz jirim minim boshqalam ayırılıp tura boshqalardan ayırıla boshqa olalardan oylı da sin nurlu da sin munglu da sin ey Qozon munglu da sin ey Qozon ümit bağlap yaşay halkım şov şeşektegiler yazların gülü bakşağa gömelgensin ojmahı sinden yanın jir şarında don yangırıy sila milli Qozonım Sindegine günde şulay Osulanıp ota damlarım Tire yakka yangırata Mım azanın Qozonım Bin yıldan da artık tarixim Jihanlarda yangır ismin Tuğab üsken Gaziz jirim Manglı nazala bişigim Köp milletni sayandırgan Donlı Qozon beller bişigim Gururlanıp yaşay halkım Tuğab üsken Gaziz jirim Köp milletni sayandırgan Donlı Qozon beller bişigim Donlı Qozon beller bişigim Юлия, синең чит илләрдә булганың бармы ул? Бар. Минем дә булганым бар. Ә менә беләсеңме, Фәрит Низамиевның әле бер тапкыр да чит илгә чыкканы юк икән. Ул аңлашыла да инде, чөнки җәен эш арта гына. Быелгы җәй дә бик тыгыз булырга ошап тора дип сөйләде безгә Фәрит. Чит илдә ял итүләргә килгәндә, ул Испания, Италия яисә Кытайга барып кайтыр идем ди. Бармый торсын әле, ул безгә монда кирәк. Kızlarıpla isken jilikeylerini Şeş tuzgıta deyip bilmedik Koyağına barasak ni göresek de Kışı küldürüple yürümedik Balanlarına gına kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Balanlarına gına kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edip Oturdum la büyük yar şiddine Sunun ağışlarını görmege Yazganlarına
pişiribez Şeşkeylerini şeşike üremegen Balanlarına gana papakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edim Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edim Balanlarına gana papakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edim Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edim Işanma deysen de mine ışanam Ömür itülerge para bulup Balanlarına papakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edim Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edim Balanlarına papakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edim Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edim Karlar yağıp gitkeşim aldır edim Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edim Balanlarına papakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edim Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edim Kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edim Bir kurdum da sina aşık kabuladım Min ağına nasip yaradır edim Min ağına nasip yaradır edim Миңа калса, һәр кеше җәйге отпускын сәяхәт итеп үткәрергә хыяллана. Ә беләсеңме кемдә әлеге хыял тормышка ашачак? Кемдә? Ясминдә. Ясмин исән сау сәяхәт итсен. Ә без аның матур клибы өчен тавышлар юллыйбыз. 1320 номеры, топ клип 226 коды. Бәхет, бәхет, ұзақ күттім сені Әзіләдім бар жерден көклерден Бик ұзақ вақытлар ізлеп таптым Юғалтмамын сені мен бүттен Ярат, ярат мені ұзақ, ұзақ Ауырлықлар менде боламасын
Гөлназ Батталовага да килеп җиттек. Җырчы җәйге ялларда эшләячәк. Әйе, дуслар, Гөлназ ямьле төркеме белән Татарстан данын яклаячак. Шуңа күрә җәйге ялларын алар биюләр өйрәнеп, костюмнар өстендә эшләп уздырачаклар. Моңа өстәп җырчы күп кенә чит ил сабан туйларында катнашырга җыенуын белдерде. Ә без инде исә Гөлназга уңышлар телибез һәм клибын карыйбыз. Әгәр салкын сулар акса, сүндереп ушакны басарма. Бәлки эссе якыннардан, җылы пардай күккә очарма. Сынауларга тулы дөнья, үз максатыңа син тугры кал. Алда юл авыр булса да, башка насаларга ашыкма. Икеләнгән чакта барып бара, яңа таңнар анда барыр эзләрне яндырта. Мирас булып калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Даридей, даридей, дараридейде, даридей, даридей, дараридейде, даридей, даридей, дараридейде. Язгы саф җир булыр дава, җил белән мәхәббәт тарала. Су якын туфрак һәм һава, һәр вакыт янәшә булалар. Могҗизага тулы дөнья, өметемне үрә хыялга. Алда юл авыр булса да, башка насойларга ашыкма. Икеләнгән чакта борылып кара, яңа таңнар анда барыр эзләрне яндырта. Мирас булып калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга таба. Икеләнгән чакта борылып кара, яңа таңнар анда барыр эзләрне яндырта. Мирас булып калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Даридей, даридей, дараридейде, даридей, даридей, дараридейде. Могҗизага тулы дөнья, өметемне үрә хыялга. Алда юл авыр булса да, башка насойларга ашыкма. Икеләнгән чакта барып кара, яңа таңнар анда барыр эзләрне яндырта. Мирас булып калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Тимәсин, эй язмыш парларга дип җырлаучы Гөлнара Габидуллина җәйге ялларын кайда уздырачагын сер итеп калдырды. Ләкин яллар арасында өр-яңа клип төшерергә планлаштыруын белдерде. Димәк, тиздән Гөлнара топ клипка яңа җыр белән киләчәк. Көтәбез. Әлегә сүзне үзенә бирик.
кавышу Кешеләр сөюсез туралымый Тик язмыш вәгъдәле парларны Айырам бер кемнән сорамый Тик язмыш вәгъдәле парларны Айыра бер кемнән сорамый Очрашу, табышу, кавышу Яшьлекнең иң матур мизгеле Тимәсен парларга әй язмыш Теләсен аларга изгелек Тимәсен парларга әй язмыш Теләсен аларга изгелек Сөюләр, янулар, көюләр Еракта яшьлектә калалар Хәтерне яңартып галәмдә Бары тик йолдызлар яналар Хәтерне яңартып галәмдә Бары тик йолдызлар яналар Бары тик йолдызлар яналар Очрашу, табышу, кавышу Сөюләр, янулар, көюләр Искәндәр Газизов быел җәйге ялларын туган авылында уздырачак. Җырчы әти-әниләренә булышып, туганнары белән рәхәтләнеп ял итәргә планлаштыра. Искәндәргә күңелле яллар телибез һәм 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап 227 кодын юлларга онытмыйбыз. İzleme sözlerinin asılın İzleme gözlerinin maturun Bir mina dik көңел жалысын Мұң болып yürekке yatırın Bir mina dik көңел жалысын Мұң болып yürekке yatırın Гомерләр мәңгелек җәй түгел Берәмләп яфраклар коелыр Кыраудан ишегән чакларда Яфраклар яфракка сыйыныр Кыраудан
яфраққа сыйынып. Яшәрми яфрақлар сарғайғаш, дүнияны яшәртә язғына. Йөрәктә һәр вакыт яз булыр. Бир миңа аз гына, наз гына. Her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Yürekte her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Yürekte her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Bir mina az gına, naz gına. Марат Яруллинның җәйге планнары зурдан. Башта Мәскәүдә, аннан Нижгар өлкәсенең Актук авылында. Әле вакыты калса, чит илгә дә чыкмакчы була. Марат, син җәй айларының 3 кенә ай икәнен беләсеңме ул? Беренче эшлеккә дә килеп җиттек. Хит парадыбызның 3нче урын иясен каршы алыгыз. Yaratkanım bəgirimi güzelim. Senden başka günümü günde dügün. Senin için üzle üzegin. Seni yaratıp mini duyalım. Göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş maturu karaçların. Unutulmaz kara güzelim. Seni yaratıp mini duyalım. Göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş maturu karaçların. Unutulmaz kara güzelim. Tiksin yine benim yüreğimde. Başkalarga uğrunu yuğanıda. Benim için var, benim için. Sen tuğansın yaktı dünyada. Seni yaratıp beni duyalım. Göz aldım
yakın Сөю хисе тулы йөрәккә Исемеңне кабат әйтәм Ул бит минем ярсу йөрәктә Сине яратып мине туя алмыйм Күз алдымда һәр чак йөзләрең Синең көләч матур карашларың Онытылмас кара күзләрең Сине яратып мине туя алмыйм Күз алдымда һәр чак йөзләрең Синең көләч матур карашларың Онытылмас кара күзләрең Рамил Хайретдинов стереотипларга каршы килеп, җәй көне эшләргә җыена. Ничек инде? Ял итәргә бармыймыни? Җәй көне эшләр өчен яз айларында ук ул Доминиканада ял итеп кайткан. Ни кызганыч, топ-клип тапшыруның кагыйдәләренә таянып, бүген без Рамил белән саубуллашабыз. Инструктажда шулай язылган бит. Ә клибын бергәләп карап узыйк. Бар бу дөньяларда ике бик шәп кеше Аның берсе мин кияү, берсе минем теща Кияү җаны кайын диеп гөлбәеп карап тора Минем хатыным бары тик ул гына җиңә ала Хатыным әни бабайыма хатын Балаларга дәвәни минем тещем алтын Хатыным әни бабайыма хатын Балаларга дәвәни минем тещем алтын Киләсе резидентыбыз Динара Рәхимова җәйге ялларын Түбән Новгород өлкәсендә уздырырга ярата икән. Сәбәбе җырчы андагы табигатькә гашык. Ләкин быелгы әлеге традиция кызганычка каршы бозылачак. Эшлисе проектлар күп дип аңлатты ул. Динара, эш бер кайчанда бетми ул. Рәхәтләнеп ял итәргә дә онытма. Ә сез, тамашачылар, Динара өчен тавышлар юлламый калмагыз. 13:20 номеры, топ-клип 229 коды. Абсолют лидер сезнең экраннарда. Алкышлар белән каршы алабыз. Bağdatmaz Güngeler ne yemli Matırlık hem yaratı Yaratıp yaşık besi yaratıp Yılmayık biz her keneye Yılmayık biz her keneye Yılmayılı yaktı yüzler bulsun ile Her kende Yaşgınır bir güne Şöyle biz gele birlikte Булык безген бәхетле Безнең кулда бәхет Яшик без рәхәтләнә Юлларыбыз уңар Яшьлектә матур узар Сөенеп яшикле Яшик без сөенешеп Елмаек без һәр көнегә Елмаек без һәр көнегә Елмаюлы якты йөзләр булсын ире Һәр кемдә Яшгыныр бер генә
gömer yaş gömer bir günne Adına beni köber Şurada biz gelmedik be Adına beni köber Kül gele yaşakna Adına beni köber Temaşın yaratıp Adına beni köber Инструктажда матур итеп саубуллашыгыз диелгән. Ярар. Кадерле тамашачылар, мин Лилия Хайруллина. Һәм мин Лилия Гыймаддинова. Сезнең белән матур итеп саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.